Hayırlı күн, hürmetli райондашлар, районымыз қонақтары. Енді татар халқының матур милли байрамы Сабан тойларда килеп жетті. Бүгіннән үгінді башлап, біздің районымызда қонақлар қайту көтеләчәк бит инде, қонақлар қайту башлаячак. Енді авылыбызның урамнарында, безнең трассаларда машина бик күп артачак. Шуңа күрә инде сезгә мөрәҗәгатебез бар. Енді юлларга чыкканда бик игътибарлы булсак иде, скоростларны бик сакласак иде. Шулай ук инде безнең урамнарда дагы балаларыбызга да максималь контроль тотсак иде. Юлдагы вазгыятькә тукталсак, безнең бүгенге көндә Балтач юлларында 9 юл хәрәкәт теркәлде. Узган елга чагыштырсак, ул 3-кә күп. Безнең узган ел 7 генә булган. Иң аянычлы безнең балалар белән була торган аварияларның саны дагы артты. Безнең шушы 5 айга узган ел инде балалар белән безнең юл хәрәкәтләре теркәлмәгән булган. Безнең инде быел 5 айга 3 юл хәрәкәт теркәлде. Шуның икесе балаларның үз гаебе белән. Шуңа күрә инде мөрәҗәгатебез зур. Менә хәзер Сабан тойлар башланып китәчәк. Инде әйткәнемчә, безнең кунаклар бик күп булачак, урамнарда кеше бик күп булачак. Шуңа күрә игътибарыбызны безнең югалтмасак иде шу балаларыбыздан контрольне югалтмаса кирәк иде. Югалтмаса кирәк. Иң беренчесе әтияни үзеннән башларга тиеш. Һәрбер әтияни менә быелгы елда әйткәнемчә 5 айга без инде 3 скутер, мопед белән идәрә иткән баланы туктатып, аларны учетка куйдык. Шуңа күрә әтияни иң беренче үзе биреп чыгара баланы. Шуңа күрә контрольне үзебездән башларга кирәк. Шулай ук инде велосипедлар белән йөрүне дәген. Инде 14 яшь тулмаган балалар юлга чыкмаска тиеш дип өйрәтәбез. Инде авылыбызның юлларында, менә авылыбызның тыкрыклары дип әйтсәк тә, аларда инде урысча әйтеп әйтсәк, дорога общего пользования керә, исеме булган урамнар. Бу урамнарда безнең балалар велосипедта йөрергә тиеш түгел. Шуңа күрә велосипедта йөргәндә дәген балаларыбызны менә бу Сабан той мәйданнарында, яннарында шундый безнең басуда урамнар бар бит инде, авыл җирләрендә басу юллары бар. Шушындый җирләрдә генә йөртергә ярый 14 яшь тулмаган балаларны. Шушындый фаҗигалар килеп чыкмасын өчен инде һәрберебез дә игътибарлы булсак иде, юл кагыйдәләрен төгәлтеп үтәсәк иде, бәйрәмнәр матур гына үтеп китсен, фаҗигалар була күрмәсен. Чыгып киткән җирләрдән исән-сау әйләнеп кайтырга язсын барыбызга.